Исәнмісіз, мұқтарам елетәшілеріміз. Эфирда біздің уақыт тапшыруы. Сіздің білен Альбина Шайхатсинова. Бүгінгі шығарылышта. Табиғатны қойғыртып, Әгірже районында экологик форум бізді. Сандуғаш тауышлы жерші. Зухра Хусейнова ежу сахнасында 20 ел тамашашыларыны сұқландыра. Хәр кін яхшы ғамәл қылу керекді, иғанаши Дамир Тажиев. Ел илдә экология йылы дип иғлан ителде. Тирәк табиғатны сақлау мақсат итеп куйыла. Аның көннән-көн пишрана баруы бер шымый калмый. Бу йылда экологияны яхшыртуға юнәлдерелгән күп кенә чаралар планлаштырыла. Мақсатларның берсе балаларга экологик белем һәм тәрбия бирү. Әгерҗе районының кешке таңты йыллыгы хезмәткәрләре мәктәп балалары катнашында форум уздырды. Алты яшлык Константин орада иң кичкенесе нәни экологлар планын ярып сала. Тәрбиячеләре белән Кишке таң авылында 187 гаиләнең елга күпме пластик шишә ташлавын, 10 ел ичендә күпме байданга зыян салуын хисаплап чыгарганнар. Данил Хузаиров үз фәнни эшендә Ирбит агачының һаваны чистарту үзенчәлекләрен оча. Районда алар 2 урында үсә икән. Сулейманов Латфулла бай күптән инде кедр сибирский үстерә башлаган. Аның хәзер балалары инде шуның белән шөгыльләнәләр, шул кедрны һаман үстерәләр. Анда инде хәзер бәлеге генә шундый урман урнашкан. Шулай ук Красный Бор якларында, анда шулай ук бәлеге урман бар. Кедрны без әгерҗәләнә утыртсак, бөтен һаваны чистартабыз. Туфрак сулыкларын саклау, шүплекләр белән көрәшү, укучылар җитди проблемнар күтәрә. Балалар безнең иң тырыш ярдәмчеләребез диләр, кичке таң тыюлыгы хезмәткәрләре. Мәктәптә 18 еллык экс табигать сөючеләр оешмасы булдырылган. Алар үзләренең галстуклары, аларның положениелары, аларның үзләренең шеленский билетлары барсы да бар. Чыгыш ясаганда карап торсаң, үзләре җона. Әгәр инде без шушы балалар белән бергә Безгә куелган мәсьәләләрне уңай якка хәл итәләбез икән, бу бик зур эш дип мин шуклыйм. Район мәгариф идарәсе дә экологик тәрбиягә зур игътибар бирә. Конференцияны да 11 мәктәптән, шул исәптән Удмуртияның Кече Пурга, Алнаш районыннан да чакырылулары моңа дәлил. Махсус программа буенча ел дәвамында системалы эш алып барыла. 560 җимлек ясалды. Һәм алар мәктәп укучыларына кайтканнары мәктәп территориясында, авыл территориясында ашларга элинде. Менә хәзер бара безнең сыерчы гаялары конкурсы, без аны уздырабыз берлектә Әгерҗе урманчы хуҗалыгы белән. Менә моны чыгардым, менә. Менә ими? Менә булай, и булай. Бик чөйле. Конференция кысаларында мастер-класс уздыгаларны гадәттә Тәлгат Нуриев алып бара. Язын ул балаларга сыерчык ялары ясарга өйрәтә. Бу юлы читтән үрдерде. Үзе мәктәп елларының табиғат сақшысы ауыл тирәсендәге 17 гектар наратлыкны утыртуда катнашкан. Элек экологик лагерьлар эшле иде. Кызганыч, соңгы 1-2 елда финанслар булма сәбәпле бетерелде дие. Конференцияда фәнни эшләре уңышлы табылган балаларга Татарстан кызыл китабының 3-нче басмасын бүләк иттеләр. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Безнең милләткә тырышлык хас. Алдагы сюжетыбыз герои Даймир Тажиев та шундыйлардан. Хезмәт юлын заводта башлый. Күпләр эшсез калган авыр чорда да югалып калмый. Белемен, тырышлыгын, тәҗрибәсен туплап, шәхси эшен башлап җибәрә. Үзе өчен табышлы булмаган проектлардан да куркып тормый. Тирә-юндәгеләргә файда китерүе белән үзләрен аклый ди. Иганәшедә милли чаралар уздыруда иҗтимагый оешмаларга ярдәмен кызганмый. Ул хәзер уңышлы эшмәкәр. Дамир Тажиев хезмәт юлын төзелеш материаллары җитештерү комбинатында цех мастеры буларак башлый. Яш белгеч эштән аерылмый гына югары белем ала. 28 яшьтә директор урынбасары итеп билгеләнә. Әмма завод фабрикалар бер-бер артлы ябылган 90-нчы елларда аңа да башка юл эзләргә туры килә. Шәхси эшмәкәр булып китә. Тоже шул төзү эшләре ул беттеге алган специальность, профессия алдан алган, ул беркая да югалмый, ул опыт дигәндәй, кеше белән эшләү белү, ул үзе бик зур опыт, бик зур багаж. Любой эштә, минемчә, эшләргә була. Кешене уважать итеп, кешене белеп, кешене хөрмәт итеп эшләү, ул бик зур эш. Хәерле гамәлләр кылуны да максат итеп куя. Эшмәкәр һәр проекттан табыш эзләми,
Ижауының халық ең көп яшаушы Ленин районында ол түзеткен спорт комплексы шондайлардан. Башта теннис қағына хисапланған болса, соңырақ бадминтон майданшықлары күйлене. Қазаннан сквош ойынан көріп қайтқаш, аны да Ижауда популярлаштырырға ойлайлар. Береде хәр шимбе ашық ишекләр көне, тілеген хәр кем 2 сәғат дәвамында бушлай ойнай ала. Бір 50-60-70 кіші атына сайын келе, мына яңа кішілер келеді шушында. Олар шундай шат, олардың көңілдері көтеріңкі, олар довольны барсы білен де. И аннары соң уже олар әкірін генә там үзләренә юлны табып, мында керек ойынны табып, заниматься ите башлыйлар. Теннис ярышлары да хәзер бире дә уза. Ижау спорт мәктәбе оқушылары шулай ук бушлай шөгыльләнә. Тәҗрибәле тренерларны җәлеп итүне максат итеп куялар. Һәм спортка мөкиммән балаларны. Шул яшьләрдән үсәргә тиеш инде зур спортсменнар дип ата дивен тәмне. Если әгәр дә инде безнең шушы клубта үстерелсәк, там бер ничә, хотя бы бер, допустим, бер ике спортсмен аларны күреп булса, зуррак уеннарда шәһәрнеке генә түгел, ил күләмендә Российская Федерация тенниса шунда достойный урыннар алып барсалар, без моңа бик шат булар идек. Дамир Тажиевның бала шағында мондай шарттар булмаган. Хәйер, ауылда туып үскән малайның хыялы башка була. Беренче сыйныфта укыганда апасы гармон алып бирә. Не то что у нее торта башлы белән сразу куып чыгаралар инде мушага. Бар мушага шунда йөрән, бүтән исә шунда йөрәнәр дип. Мушага кирип утыра инде, булай тартып, тегесен мунсын, анда мушада йөрәтүче юк бер кешедә. И шул килеш мен ташладым. Әмма барыбер йөрәнә. Һәм гомере буе кулыннан баян төшмей. Өендә генә түгел, эш урынында да уйнарга вакыт таба. Хәтта Ижауның танылган баянчысы Илгизә Шакировтан дәресләр дә ала әле. Уста баянчыга бу минутлар яхшылыкка яхшылык белән кайтару. Теге елны бик булышты инде Дамир Фаезович. Швейцарияга җибәрде, Сабантуйда уйнап кайттым, рәхәтләнеп, гармон алып бирде. Нагышаттар инде анда как только күріп қалалар, что мен гармошка былай шығамындан. Татар киләрі де, башқа киләрі де ойнадым. Илгизәр Шакиров хәзер бүләк гармонын Ижауда үгіші барлық татар концертларында яңғырата. Шаралар ұйыштырғанда, сабан тойлар ұздырғанда, милли ұйышмалар вәкілләрі башқа ішмәкерлер білен бір әттен Дамир Тажиевқа да бара. Бересі келе, аны бұлышасы келе, бір әртүрлі мероприятия болса да, олар бит кеше үзіне сұрамай, ты кісесінә салырға деп сұрамай. Ол ана опять шул бірәр түрлі мақсус іш ішләр үшін сұрай. Халық үшін, халық күрә торған жердә. Анда жерләрдә булышмачага булмый. Рамазан айларында анда біздің ашлар үткәрү, ауыз аштырулар, анда ифтар үткәрүләр, алары не обсуждается, это однозначно инде отыга. Динга килгенде, ансы однозначно улышлар не была. Мин узимда йөрөмүн диде. Мәчетте жумга мәчетине атна сайын бараман, намаз окуйман. Балалар йортларына да булыша. Шәфкатьлелек ул матур көй кебек. Күңелгә рәхәтлелек бирә ди. Дамир Фаиз улы Тажиевка апрель айында 60 яшь тула. Гаиләсе, кызлары, оныклары белән бәхетле. Дөнья классиклары Чайковский, Штраус әсәрләре белән беретен татар композиторлары Салих Сайдашев, Рустам Яхин җырларында яңгырата. Удмуртияның атказанган артисткасы Зөһрә Әлтәф кызы Хөсәйинованың Казан консерваториясын тәмамлап, иҗат сәхнәсенә аяк атлаганына 20 ел. Чайковский исемендәге камера хорында җырлау белән беретен ул яшь талантларга белем дә бирә. Сирек чыры торган сопрано тавыш кыя булса да, Зөһрә Хөсәйинова музыка мәктәбен аккордеон буенча тәмамлый. Шул юнәлешне дәвам итәргә тели дә, укытучысы вокал буенча китәргә киңәш бирә. Казанга музыка көлиятына укырга кергә килгән Зөһрә консерватория укытучыларының берсен очратып, сүз катарга кыюлык таба. Анда вокал факультетын тәмамлап, кире туган шәһәренә кайта. Торттыдыр, әйе. Кайтасы килде нишләптер. Анда каласы килмәде.
ул вакытта Казанандай түгел бит әле. Мындай жауда шистарак иде, ничектер икенче. Туган яктыр инде. Талантын үстерү жойда табыла. Сандугач тавышлы кызны шәһәр муниципаль камера хорына алалар. Зөһра Хусейнова инде 20 ел аның составында җырлый. Репертуарларында итальян, француз, грузин, утмурт, рус, татар композиторлары әсәрләре. Иң кызыгы Зөһра Хусейнова иҗауга кайткач кына татарча җырлый башлый. Казанда укыганда мин татарча почти җырламадым. Минем укытучы урыс иде. Но ол әйтті меңа татарша жырлағанда, сен татарша жырламайсың, сен орысша жырлайсың деп. Оланда Қазанда өскәш, тыңлағаш бүтін жырларына, мұңларына, сенің татарша болмай дейді ол меңа. И мында қойтқаш и жауға, мен татарша жырларға башладым. Керек ол бары бір, классический да жырлар керек. Рустам Яхин, Сайдашев, Музафаров, бик матур жырлар, бик матур күйлер. Зөһра Хусейнова икенче ел музыка көлеетінде академик вокал ұқыта, йоратып, бар көңілін беріп үшлей. Подкупает ее уважительное отношение к студентам. Студентларға бір тегіз хүрметінен қарауы сұқландыра, дәрісілеріне ескеткіш қызық олып бара. Оқытушының өзі жерлап көрсетті білуі де мүхим. Біз кластағына бірге ұштап қалмайбыз, сәхнеде концертларда шығыш жазыбыз. Менім үшін бұда бік әхәмиетлі. Зөһра Хусейнованың ижатына бағышланған концертта ярты зал татарлар еді. Классик композиторларыбыз әсәрләрін тыңларға сусаған кішілер. Ижауда қошандыр профессионал Мирас татар ансамбілі ұйыштырылса да, ол ішіліп кете алмады. Зөһра татар жерларын камера хорына қошылып болса да, яңғырата алуын ашады. Ең яратқан жері Сандуғаш. Концертларда ғана түгіл, сирек, ел минутларында да келе уланып. Мұхтарам милләттәшләребез, хәзер безнең вакыт күңелле кыңгырау тапшыруларын яңа Удмуртия каналында карарга була. Бу турыда элемтә операторларыннан белешегез. Ә бүгенге менә шулар иде. Йортларыгызга иминлек, күзегезгә сәламәтлек теләп, киләсе атнага кадәр хушлашабыз. Сау булыгыз.